Мәскәүдән Казанга килгән бу самолетны күптәнге традиция буенча менә шулай су капкасы аша үткәрделәр. Бу федераль программа буенча беренче рейс. Менә хәзерге минутларда Казан һава аланына әлеге заманча очкыч килеп туктады. Аэробус 320 дип исемләнгән әлеге самолетка 180 кеше сыя. Самолет тулы пассажирларны көләч йөз, ипитос, шәк-шәк һәм милли көйләр белән каршы алалар. Решили поехать. Уйлап та карамыйча Казанга килергә булдык. 1 сәгатьтә 20 минут эчендә без монда идек инде. Мы случайно попали. Очраклы рәвештә эләктек. Мондай мөмкинлек булганга шатмын. Бердә үкенмәмен дип уйлыйм. Кунакларны Татарстанда 5 я 9 көнлек программа көтә. Ростуризм агентлыгы туроператорларга самолет бәясенең яртысын кайтарачак. Бу программаны Россия хөкүмәте субсидиялый. Пассажирлар өчен очыш гомумән алганда 5000 меңгә арзанракка төшәчәк. Дәүләт бюджетыннан 1 миллиардтан артык акча белеп бирелгән. Полностью продуманные. Монда барысы да алдан уйланылган. Яшәү, учу, экскурсияләр, аэропорттан кунакханәгә кадәр илтү, туристка уңайлы булсын өчен барысы да эшләнә. Самолетка утырасы гына кала. За туриста продумано все для максимального удобства. Программа узган ел Бурятия, Мурманск, Алтай һәм Хакасияда башланып киткән иде һәм менә хәзер ул Казан белән Төмәндә дә ачылды. Рейслар Домодедово аэропортыннан 3 октябрьгә кадәр йөриячәк. Туристларга республиканың иң истәлекле урыннарына Кремль, Зия утрау шәһәрчеге һәм Болгарга сәяхәт тәкъдим ителә. Надо сейчас посмотреть. Хәзер рейсларның ничек йөрүен карарга кирәк. Ихтыяҗ булса, туристларга тәкъдим ителгән программага ниндидер үзгәреш кертелер дип тә уйлыйм. Нәтиҗә ясалачак. Мнение вноситься в ту программу, которую мы предлагаем. Әгәр бу тәҗрибә уңышлы булса, рейслар тагын бер айга озайтылачак. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.